Янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүү максатында районның оешма предприятиеларында текшерүүлөр бара. Узган атнада мектеп директорлары һәм балалар бакчалары мөдирләре белән янгын куркынычсызлыгы буенча дәресләр үтте. Район үзәк хастаханәсендә планлы текшерүү вакытында медицина хезмәткәрләре янгынга каршы инструктаж, эвакуация планы белән таныштылар. Текшерүү вакытында особо внимание үткәреләчәк автомат янгын сигнализациясының барлыгы һәм аның эшләве, система оповещения, пути эвакуации, противопожарное водоснабжение и электрохозяйство. Бу көннәрдә район хастаханәсендә төзекләндерү эшләре бара. Ремонт барышында автомат янгын сигнализациясе ремонтланачак. Обучение сотрудников противопожарной безопасности, чтобы сотрудники вовремя могли оказать первую помощь и эвакуацию больных. Бүлек хезмәткәрләре райондашларыбызга автоном янгын хәбәр итү җайланмаларын алырга һәм йортларга урнаштырырга тәкъдим итә. Бу җайланмалар кешеләрнең иминлеге сагында торачак. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.